Татарстан кырларында бертеклеләрне урып җыю дәвам итә. Икмәк мул, шуңа да комбайннар кырларда акрын тизлектә эшли. Күп кенә районнарда игенчеләргә суктырган ашлык күләменә карап, акчалата премияны кырга ук китереп бирәләр. Арча районында да игенчеләрнең хезмәтен лаеклы бәялиләр. Районда 1 гектардан 37 центнер уңыш чыга. Арча районы игенчеләре кырлардан 100 000 тоннадан артык ашык җыеп алды. Акбарс агрохуҗалыгында 11 экипаж эшли. Урып җыю көннән-көн кыза. Комбайннарны урып җыюга сыйфатлы итеп әзерләгәннәр. Хәзер барлык көч уракны тиз арада тәмамлауга юнәлдерелгән. Урка безнең район хуҗалыклары оешкан төстә кирип киттеләр. Бүгенге көндә инде без 30%-тан артыграк мәйданнарда игеннәрне җыеп алдык. Булай уңышы да канәгатьләнерлек. Ходай кушып, көннәре булса инде менә шул август айларында ничектә җиңеп чыгарбыз дип планлаштырып торабыз. Безнең булай район буенча серлек җирләре 122 000 гектар, шуларның инде 57 000 гектары безнең бертекле культуралар. Бүгенге көндә район кырларында безнең 140-ка якын комбайн эшли. Басуда иген массасы зур. Шуңа күрә ватылмыйча тормыйлар, ватылган чиракларда була. Но инде әмма безнең инде инженерный служба һәрвакыт вакытында эшләп, әлеге көнгә тоту барысы да Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Механизаторлар арасында яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсы финалына чыгу өчен көрәш кыза. Иң уңган яшь егет-кызларга акчалата премияны кырда ук бирәләр. Шуларның берсе 19 яшьлек Ринас Туктаров. Комбайнчы ярдәмчесе булып 6-нчы сыйныфтан бирле эшли. Аннары үзе штурвалны иярли. Уңыш, бары ремонтлаганда авырак булды әзрәк. Хәзер уңышта бары теге узган еллар шикелле, 3нче еллар шикелле түгел. Бу беренче тапкыр күрәм мин моны 8 ел эшләп. 8 ел эшләп беренче тапкыр күрәм бу мондай уңышны. Мондай уңыш күргән юк бит. Бай иртәнге 8-дән башлап, инде сәгать 7-8-ләргә хәтлек эшлибез. Бер подборкада эшләгәндә төнге хәле төнлә белән эшлибез инде. Арча районында урак 20 көн дәвам итә. Биредә ашык җыюны сентябрьнең 1 декадасында төгәлләргә ниятлиләр. Тулайым алганда Татарстанда 3,5 миллион тоннага якын ашык җыеп алынган. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары, Арча районы.